Роберт, Сән гүзәл. Ничек хәлләрең синең? Әлхәмдулилlah, Аллаһка шөкер, әкрен генә. Сәлам дуслар. Сәлам. Сезнең белән дә исәнләшергә бик шатбыз. Исәнләшү көннәребез бар икәнлеген. Әйе. Аллаһка шөкер. Я, Роберт, ничек синең хәлләрең? Нинди яңалыкларың бар? Нәрсәләр эшләдең бу ялларда? Бу ялларда, димәк, узган атнаның атнасын дип әйтгәндә, кичә булды бит инде, әйме? Нәрсә белән тәмамладым мин, әйме? Нәрсә белән төгәлләдем? Гәле. Бу минем шундый мәдәни сәфәр булып килеп чыкты инде, әйме? Мин синең сторизыңнан күреп беләм инде, я. Ләкин син сөйлә. Мин Ришат Төхвәтуллин концертында булып кайттым. Ничек соң, я? Менә әйтәләр бит. Бүтәнсез кирәк. Аңлашылды. Моны булай гына әйтеп, теге күрсәтеп булмас, моны барыбер күрергә, туярга кирәк. Ләкин бер әйберне әйтеп куям менә, тиз генә, әйме? Гадилектә дахилек. Простота, гениальность в простоте диләр бит инде, әйме? Менә Ришатның концертында нәкъ менә шундыйрак типта узды, шундыйрак менә дәрәҗәдә узды. Чөнки сәхнә бизәлешенә килгәндә минималь, бары тик экран һәм Артык бер шупшарда юк. HD маппинг белән ут уйнавы монда менә Ришат сиңа афәрин, афәрин диясе дә килми, беләсеңме? Монда менә браво сүзе туры күбрәк килә. Браво теге, яңгырап теге түгәрәкләр, браво Ришат дип әйтәсе килә инде. Безне каршы алган гримерклар, ондагы мултабын, бу инде сиңа Ришат, респект. Ришат, афәрин, рәхмәт. Концертларына. Инде концертка барасы килә инде. Әйе, Ришатның концертын күрергә, карарга, туярга кирәк. Димәк, Роберт, син кичә концерт карап утырган арада мин биатлон карадым. Һәм спорт сөючеләрнең күбесе дә минем белән бергә утырмасалар да, без бер үк вакытта телевизорда менә бу дөнья кубогы этабын караганбыздыр дип уйлыйм инде, һәм шатлыклы яңалыгым бар минем дә. Безнең спортчы Логинов 2нче урын алды. Әйе. Ишеттем, мин аны беләсем кемдән ишеттем. Бар бит әле безнең комментаторыбыз. Акыратрага, әлбәттә, мин шулай дип уйладым да инде. Димәк, безнеке или беренче урынны алды инде, или икенче урынга күчәгән. Ишеттем, көмеш медаль Логиновны котлыйбыз. Монда инде Россия! Вперед! Дип әйтә бит инде. Логинов! Браво! Ришат белән бергә. Син гомумән карарга яратасыңмы биатлон? Менә мин үзем дә биатлон карарга яратам, әмма безнекеләр җиңгәндә аеруча да шул хәтле күңелле була инде ахырдан. Әйе. Аңа менә аерым менә вакыт табырга кирәк биатлон өчен. Булай гына күрдең дә, биатлон бара кая утырыйм әле карыйм, алай карап булмый. Беләсеңме? Аңа ничектер менә бүген мәсәлән дөнья кубогы табайм. Беләсеңме, кичке ашны шул биатлон вакытына туры китерәсең дә. Менә. Идеаль вакыт. Телевизорның кухняда бар икән, әйме? Димәк, рәхәтләнеп карыйсың аны биатлонны. Менә шул. Безнең биатлончыларга мәдәният темасын дәвам иттереп, Татарстан мәдәният министры Ирада Аюпова үзенең Инстаграмдагы шәхси битендә Победа авиакомпания адресына тәнкыйть постын бастырган. Укыдым мин аны. Укыдыңмы? Укыдым. Хәтта әлеге компаниядан чыккач та инде, ул самолеттан чыккач та инде юнасы килде. Ара белән аралашкач юнасы килде. Нижеле Юк, дөресен генә әйткәндә, әлеге авиакомпания турында тискәре шундый фикерләр ишеткәнем булды. Минем дә ишеткәнем булды. Ләкин менә безнең Ирада ханымның әле беренче генә баруы булды микән бу победа белән? Гади халык белән бергәме? Дисеңме син? Беренче генә баруы булды микән ни? Беренчесе булгандыр. Ләкин онытмаска кирәк, әйме? Анда бит инде Победа ул бит шәхси компания. Монда алар үз кагыйдәләрен үзләрен тирәләрендә, әйме? Бастырып чыгаралар, һәм инде син ул кагыйдәләргә дисәң дә буйсынырга тиешсең, әйе. Анда син пешекчеме син, анда укытучымы син, анда министрмы сез, анда бер. Бу минем фикерем. Шулай бит инде, әйме? Анда син алып баручымы, анда син министрмы? Без бер. Безнең министрыбызны, мәдәният министрын хөрмәт итәм мин. Мин дә хөрмәт итәм. Әйе. Без бит әле хөрмәт итмибез дигән. Әйе, без ләкин онытмаска кирәк, әйе. Гади халык белән бергә булганда, тормышы да ничектер теге күңеллерәк була, әйе. Моны искәртеп куйыгыз, әйе, шунда. Язып куйыгыз бер җиргә. Гади халык белән якынрак булырга кирәк. Дөньяның беренче ракеткасы
Мана білем, bu яңалык, менә шәп яңалык. Әйе, демәк, аның менә басымын дөрес итеп ничек әйтәләр? Новак була бит, Новак Джокович. Новак Джокович, әйе. Демәк, аны Австралиядан депортацияләү турында сүз бара. Әйе. Сәбәбе, әйе, коронавирусқа қаршы вакцинация узмаган ул, әйме прививка ясатмаган. Һәм тикшерүчеләргә дә медотвод кагазын гына күрсәткән, ләкин аның ни сәбәпле бирелүен үзе дә аңлата алмаган. Нәкъ менә шул сәбәпле шундый зур дәрәҗәле спортчыны Австралиядан депортацияләү турында карар чыгардылар. Ә мин нәрсә әйтмәкче, ул бит әле Австралиядә аны булай гына депортацияләмәгәннәр. Аны судтан соң. Суд аша, әйе. Ягъни суд менә нинди дәрәҗәле спортчыны да әйме яклап калмаган. Без менә монда хәзер әле генә син победа турында сөйләдең бит, әйме менә министрның менә шундый тәнкыйть посты язмасын урнаштыру турында. Ә менә монда дөньяның беренче ракеткасы булып саналган спортчыга каршы да суд менә үз карарын чыгарган. Тиешме син, шундый кагыйдә бармы? Димәк, син спортчымы, син гади кешеме, син бу кагыйдәне үтәргә тиеш дигәннәр дә аны. Әлбәттә. Мин менә социаль челтәрдә утырам. Һәм беләсезме, нинди фотога юлып кемнәр менә карагыз менә. Монда күренәм менә. Рөстәм Нургалиевич бастырган пост. Чемпионы они такие, чемпионнар алар шундый дип бастырып чыгара һәм волейболистларга карый. Астан өскә караучы бердән-бер түрәбез президентыбыз килеп чыкты. Астан өскә караучы. Ул фотога мин дә лайк куйдым. Лайк монда. Если что. Менә шундый монда чыгара. Монда чыгара әле ул шулай. Монда дусларым да куйган, мин дә куйдым. Хәзер куйдым бит әйме. Әле генә куйдым. Әле генә куйдым, ләкин мин башка аккаунттан инде күптән куйган идем. Менә Рөстәм Нургалиевич социаль челтәрләрдә утырырга ярата минемчә. Әйе, ул бит актив кулланучы социаль челтәрләр. Актив кулланучы. Менә безнең президентыбыз артыннан калышмыйбыз инде, шуны әйтмәкче идем мин. Роберт, менә син социаль челтәрләрдә утырырга яратам дисең бит инде, әйме? Менә мин үземнең социаль челтәремдә хәбәр иткәнем бар иде инде бу турыда. Ләкин хәзер безнең караучыларыбызга да әйтәсем килә. Менә мин мәсәлән, әле телевидениедә бердән-бер караган каналым ул Победа. Юкшынлап. Монда Ирада Юпова хәзинга карап торады. Юкшынлап. Без каналы Победа. Юк, мин аны махсус сайламадым. Мин аны шунлап та әйтәсем килеп килде. Менә Победа каналында сугыш турындагы фильмнар карарга яратам мин. Бу елларда мәсәлән Сталинның улы Василий Сталин турында төшерелгән нәфис фильм карадым. Менә шул хәтле кызык. Сүз уңайнан шуны әйтәсем килә. Миңа бик ошады бу фильм. Роберт, синең караганың бар идеме? Беләсеңме, үзем мин менә шулай 17 минут буе утыра алам. Бер сүз дәшмичә. Хәтерлисеңме? Минем янда утыра алмыйсың алай торып. Акбарс ТВда ике комментатор үзара нәрсәдер сөйләшеп, нәрсәдер кыландырып, бер-берсе белән әңгәмә кырып торган вакытта аның шул хатын кызы инде басып торды 17 минут буе. Камерага карап, анда перемоткага да куйганнар аны. Ул 17 минут буе басып торды шулай. Мин дә шулай утыра алам. Ул нинди хатын кызы исең? Ну шундый акчашлы, зәңгәр күзле, иреннәре бар һәм иреннәре була шәйбәт. Күзләре бар һәм камерага бик узак карап. Кем соң аның исеме? Исемен оныттым. Алып барыш? Алып барыш. Акбарста хәзер эшли. Акбарс ТВда эшли. 17 минут буе. Валлахи дип әйтәм. Тегеләр нәрсәдер сөйлиләр анда. Ау менә алай басып торды клип. 17 минут буе. 20 минутка якын. Мин дә шулай утыра алам. Мин 5 минут булса да утыра алам. Юк, утыра 17 минут буе син, Роберт, дәшмичә утыра алмыйсың. Утыра алмыйм. Юк. Шортлыйм. Мин шунда берәрсен туктатып туктагыз әле, мин дә берәрсен әйтәм, дип сорарым. Можно это что-нибудь скажу? Мин бер ни дә уйламыйм, ләкин мин дә берәрсен әйтәм. Шайба дип. Алка. Я согласна. Ты прав.
Buz. Şuna göre bizne korkmayınca çakıra alasız. Biz alay basıp tıkmayacakmız. Güzel qara bluzka түсіне кірдің сен. Міне шындай яңалыклар тәкъдим иттек бес сезге, дуслар. Сезнең дә атнагыз шулай күңелле башлангандыр дип ышанып калабыз. Һәм инде атна дәвамында сезгә күтәренке кәеф, уңышлар теләп калабыз. Мин кушылам аның әйткән һәр сүзенә. Ассаламу алейкум нәрҗәмә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.